Сәлам, дуслар. Тапшыруыбызның беренче сәламын без Татар Канадей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилеен Әхмәтле авылында туып үскән милләттәшебез Мансуров Расим Равильевич каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны яраткан хатыны Әлфия Абдуллатифовна, балалары Замирка, Сабинка һәм Амирчик, әнисе Суфия Ахмедсафовна, кайнанасы Наилә Кәшафовна ихластан котлыйлар. Безнең якыныбыз Әхмәтле авылының урта мәктәбен тәмамлагач, өлкән абылары аны Тольятти шәһәренә үз яннарына алалар. Анда ул электрик һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын башлый. Шул чорда без яраткан тормыш иптәшем белән танышып, 2010 елда гаилә кордык. Менә инде 9 ел без бергә мәхәббәттә яшәп киләбез. 2011 елны тәүге чәчкәбез, улыбыз Замирыбыз туды. Аннары күңел бизәгебез, Сабинкабыз дөньяга килде. Ә инде 2017 елны тагын бер нәселебез дәвамчысы, төпчек улыбыз Амирчигыбыз дөньяга аваз салды. Әтиләрен балалары шул кадәр яраталар ки, аңа охшарга тырышып, бар хәрәкәтләрен, халкының сыйфатларын кабатларга тырышалар. Без аның эштән кайтканын яратып, сагынып көтәбез. Ул бик аңлаучан ир, балалар жанлы әти, ике якны да тигез күргән бала һәм кияүдә. 11 яшеннән әтисез калса да, әнисе бер ялгыз гына тәрбияләсә дә, бар нәрсәгә өйрәтә алган ул. Нинди генә эшкә тотынмасын, барысы да хәленнән килә аның. Кайнанама шундый акыллы, тәртипле ирем өчен олы рәхмәт әйтәм. Кадерле улым, киявем, яраткан тормыш иптәшем, әтикайыбыз, шын күңелдән матур юбилеең белән котлап, сиңа бары алда бәхетле гомер телибез. Ни теләгән моратларыңа ирешеп, куйган максатларыңа җитеп яшә. Без сине барыбыз да бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Синнән дә юк кадерлерәк, якынрак кешебез. Шуңа күрә юбилейда изге теләк телибез. Һәр догамда сиңа улым исәнлек, саулык сорыйм. Сезнең хакта иртәсен дә, төннәрен дә мин уйлыйм. Кызымны бәхетле итеп, бигрәк тату яшисез. Мәхәббәттә дөрләп янып, яшеннәрдә яшнисез. Котлы булсын, ямьле үтсен матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән җыр һәм теләк бәйләмен. Кадерле Расим, без дә якыннарыгызның теләкләренә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Ашыкма, үтмәсин, сабыр ит аз гына. Яшьлек ул ярату, ил тоташ наз гына. Зәп-зәңгәр күзләрне күрмичә үтмәсин. Ашыкма, яшь гомер әйтмичә китмәсин. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Кая дип ярсынып, ашкына сыңгыныр. Яшьлектән китмәсен, яшьнәсен, яшь күңел. Гомерләр тавыннан карыйбыз моңаеп. Китмик без яшьлектән, яшик гел елмаеп. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Яшь гомер
gitmeşe, sen taşlap gitmeşe. Yaş ömür, yaşlığın ütümeşi, yalqınığa sen taşlap gitmeşi, yürekni yaralap ömürge, dilgelep her nettim ütümeşi, yürekni yaralap ömürge, dilgelep her nettim ütümeşi, dilgelep her nettim ütümeşi. Hayırlı iş, istenmesiz hürmetli dostlar. Hayırlı işler barşağınızda.